Җанлы тукайлылар. Бүген безнең концертта катнашучылар, без программаны бераз гына алмаштырдык, алмаш-тилмәш ясадык. Шуңа күрә иң беренче номерын җибәрәбез безнең музыкант Камалов Ильяс. Ул әле Казанга килгән иде Петербургтан, Петербургта туган, килгән иде 13 яшьлек малай. Аннан соң ул укыды, музыкальный училище бетерде. Аның остазы безнең белән килде, Лариса Мансурова, Татарстанның халык артисткасы. И ул хәзер виолончелист гына, музыкант кына түгел, хәзер ул безнең иң композитор да булып китте. Ул шулай Сара Садыйкова шикелле матур көйләр яза башлады. Иң беренче аның көе шул Сара апаның пианино өстендә өч сәгате текелди дигән шундый бер шигырьгә көй язды. Шуны бүген сез ишетерсез. Ну, хәзер Ильясның спектакльгә китәсе бар, шуңа күрә без аны беренче иттереп җибәрәбез. Чакырып чыгарыгыз, пожалуйста. Ильяс хәзер безгә уйный. Эй, язмыш, язмыш дигән көй Сара Садыйкованың. Кияүләр.